Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар тапшыруын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова бүгенге чыгарылышта. Сөт сауымын арттыру турыдан-туры югары технологиялы сыйыр сауы җайланмасы белән бәйле. Алексеевский районындагы Родина хуҗалыгында яңа сөт комплексы ачылды. Тулысынча автоматлаштырылган һәм экологияга зыян китерми. Казан водоканалы биоягылыкка ләм утырымын эшкәртү цехын тәкъдим итә. Шималны кая илтәләр? Җәен моторлык тудыру өчен ел әйләнәсе иҗат итәләр. Бу районыннан Насретдиновларның капкалдындагы чын тарих почмагы. Соңгы арада һава температурасы югары тору сәбәпле урманга сәяхәткә чыгулар тыела. Мондый чикләүләр җәй дәвамында икенче тапкыр кертелә. 21 көн дәвамында урманга бару һәм транспорт белән керү чикләнгән. Быел Татарстанда урман янгыннары теркәлмәгән. Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы узган ел мондый чикләүләр 5 тапкыр кертелгәнен искә төшерде. Алексеевский районындагы Родина хуҗалыгында 1340 баш малга исәпләнгән сөт комплексы ачылды. Презентациягә вице-премьер Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы башлыгы Марат Җаббаров та килгән иде. Моннан тыш урып җыюга бәйле агымдагы вазгыять турында да фикер алыштылар. Комплекс нигезенә беренче ташны 3 ел элек салалар. Заказ бирүчедән төп шартлар комплекс сыйфатлы һәм заманча булырга тиеш. Аны торгызуга Киров өлкәсеннән күптәнге һәм ышанычлы хезмәттәшләре Рәшит Халиуллинның командасы алына. Ул терлекчелек өлкәсендә галим дә, төзүче дә. Чистое молоко можно достигать, качество молока только вот в таких современных комплексах. Мы много строили в Кировской области, работали Кировским молочным комбинатом, там очень много строили ферм. Уже все стремятся строить такие комплексы, чтобы получать чистые продукты для населения, чтобы население было здоровым. Комплекс 1340 баш ире мөгезле терлеккә исәпләнгән. Аларның 1000-е савым сыерлары. Хуҗалыкта сөт савымы арту турыдан-туры югары технологиялы сыер саву процессы һәм һәр сыерның уңайлы шартларда торуы белән бәйле. Төп залда карусель сау җайланмасы әзер. Анда бер үк вакытта машина белән сыер сауының 3 квалификацияле операторы хезмәт күрсәтә. Беренче этабында 600 баш сыер безнең саулачак. 19 елда без бу строительствоны башладык. Хәзер 22 елда тәмамладык инде. Монарда гына тукталырга тиеш түгел, ә именно бөтен комплексны ясап бетерергә тиешбез. Показатели по валу надои составили 215 942. Яңа комплексны авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры башлыгы катнашында тантаналы рәвештә ачтылар. Марат Җаббаров заманча проектны югары бәяләде. Фермаларны карады һәм район башлыгы белән ылыслы аллея утыртуда катнашты. Бик яхшы итеп яңа технологиялар, яңа требованиялар белән эшләнгән, современное оборудование бар, кешеләре, специалистлары, аутсорсинг компаниялар ашату буенча, хайванны үстерү буенча бүген Родина колхозы безнең райондагынан түгел, республикада да иң зур показательләр белән шитергән хуҗалык. Безнең республикада 20 комплекс булай төзелеп килә. Бу комплексның файдасын без дә хуҗалык рәисләре дә аны күрәләр. Фырсаттан файдаланып, Марат Җаббаров хуҗалык җитәкчеләре һәм җирлек башлыклары белән аграр эшләр турында да аралашты. Уңышны җыю темплары, ташламалы ягулык, сөт савы динамикасы, республика программаларында катнашу. Гомум республика аграр рейтингында район 5нче урынга күтәрелгән. Министр авыл халкына әлеге урынны саклап, яңа үрләр яулауын теләп калды. Алия Галиуллина, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Куелган бурычларны вакытыннан алда башкару Татарстан сөүчеләренең традициясе. Тулырак алдагы язмада. Шәһәр төзүчеләре 2 миллион 800 мең квадрат метр торак төзергә вәгъдә иткән һәм узган ел рекордын куйган. Бүген көндә 3 миллионнан артык квадрат метр торак төзелеп килә. 80% эшләнгән инде. Күп кенә объектлар республика көненә әзер булыр дип көтелә. Быел мәгариф объектларына гына 10 миллиард сумнан артык акча бүлеп бирелә. Бүгенге көндә без 13 мәктәп төзибез. Әлеге мәктәпләргә 7 меңнән артык укучы бара. Эштә тоткарлыклар юк, чөнки төзелеш материалының 90% үзебезнең илнеке. Дустана илләрдән Белоруссия, Төркия һәм Кытайдан килүче лифтлар бар.
Юллар табигый ландшафт буенча салынган. Ял итү һәм спорт зоналары паркның төрле өлешләрендә урнашкан. Татарстанда быел гына 65 яңа иҗтимагый киңлек барлыкка килә. 2023 елда Россиядә торак коммуналь хуҗалыкны яңарту буенча масштаблы программа башлана. Әлеге максат өчен 750 миллиард сум юнәлдерелә. Шул исәптән Татарстанга да. Матбугат конференциясе төзелеш өлкәсен яктыртучы журналистларны бүләкләү белән тамамланды. Дина Нәҗметдинова, Инна Данилова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Иске проблема яңа керем чыганагына әверелә. Казан водоканалы илдә биоягылыкка ләм утырымын эшкәртү цехын тәкъдим итте. Процесс тулысынча автоматлаштырылган һәм экологиягә зыян китерми. Көн сайын завод 5-7 КАМАЗ тутыра. Шималны кая илтәләр, безнең хәбәрчебез ачыклады. Ләм утырмасының эшкәртү цехының эшен экология һәм торак коммуналь өлкәсендә зур үзгәреш итеп кабул итәргә кирәк. Яңа технология шәһәр эчендә табигатькә дә отышлы. Это первый завод в России по термомеханической обработке илового осадка. До того, как мы ввели в эксплуатацию этот завод, 250 тонн илового осадка мы вывозили на иловые поля, начиная с 70-х годов. Бу биоягулык продукты канализация торбалары буйлап аккан сулардан алына. Мисал өчен 700 килограмм биоягулык 60 күп фатирлы йортта яшәүче 15 мең кешенең тормыш эшчәнлеге продуктларының тулы 4 йөк машинасы белән чагыштырырлык. В день мы сейчас 50 до 100 тонн получаем и сразу возим. Вообще он рассчитан на все очистные сооружения проект, то есть даже, естественно, с запасом у нас, то есть город растет, развивается. Вот, проектная мощность у нас 400 тонн влажного осадка. Биоягулыкны кулланучылар да бар. Гранулалар табигатькә зыян китерми. Алия Галиуллина, Алмаз Хакимов, Татарстан яңалыклары. Казанда беренче тапкыр 30 еллык тарихы булган 143-нче мәктәпнең капиталь ремонтын тәмамлыйлар. Бинада инженерлык челтәре, ишекләр алыштырылган. Объект фасадын ата-аналар мәктәп укучылары белән бергә эшләгән. Аны да кабинетлар кебек үк яңарталар. Мәктәпне яңа уку елына өлгертер өчен 3 тәүлек буена алып барыла. Татарстан телерадиокомпаниясе һәм Русфонд Хайрия фонды авыру балаларга ярдәм итүнең уртак проекты дәвам итә. Үткән юлы без Лев Хусейновка булыштык. Бүген Балтач районыннан 8 яшьлек Ралина Шаймөхәммәтовага ярдәм кирәк. Кызда тән массасы дефицит, дәвалау туклануы таләп ителә. Тулырак алдагы сюжетта. Мындый массажны әнисе Ролинәгә көненә берничә тапкыр ясый. Ролинә туган вакытта имгәнә. Аңа ДЦП диагнозы куялар. Кыз сөйләшми, утырмый һәм хәтта башында мөстәкыйль тота алмый. Көндә где-то чыга 1000 ярымлык питаниягә гына, аның дарулары аның өстенә. Без шуңа күрә фондларга врач итеп карадык инде. Ярты ел элек кыз сул аягын сындыра һәм бик озак гипста ята. Начар ашый, бик тиз ябыга башлый. Хәзер ул барлыгы 12 килограмм авырлыкта. Ролиня сыек бутка буламы кошый, әмма авырлыкны җыя алмый. Табиблар аксымлы туклану ярдәм итә дип белдерә. Без ул питаниены җылып 2нче аен ашыйбыз. Улучшение бар, все равно где-то 2 килограмм, килоярым тирәсе баланың весы артып китте. Кызга көненә 4 банка дәвалау катнашмасы кирәк. Һәрберсе 300 сумнан артык тора. У ребенка выраженные. Балага махсус катнашмалар белән туклану ярдәм итә. Әлегә кызның авырлыгы җитеп бетми. 1 елга дәвалау 670 мең ярым сумга төшә. Гаиләнең мондый мөмкинлеге юк. Без сезнең белән бергәләп ярдәм итә алабыз. 5542 номерына дети сүзе белән SMS җибәрүдә җитә. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләр өчен тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Дина Нәҗметдинова, Ралина Абрамова, Ринат Сахибгараев, Татарстан яңалыклары. Эфирда Татарстан яңалыклары дәвам итәбез. Казан рәссамы Рөстәм Хуҗинның туган як киләре дигән күргәзмәсе халыкка хезмәт итүен дәвам итә. Безнең хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов һәм Александр Решоткин әлеге күргәзмәдә булып оештыручылар белән аралашып кайтты. Тулырак алдагы исмада.
Әмир Мәҗитов музейының күргәзмәләр залында Идел буе Болгар дәүләтендә рәсми рәвештә ислам дине кабул ителүгә 1100 ел тулуга багышланган күргәзмә үз эшен дәвам итә. Әлеге күргәзмәдә нәкышчы рәссам, Россия һәм Татарстан Республикасының рәссамнар берлекләре әгъзасы Рөстәм Хуҗинның күп санлы әсәрләренең бер өлеше генә. Алар арасында Идел буе Болгар дәүләтендә рәсми рәвештә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган эшләр сериясе, шулай ук Татарстан һәм Урал пейзажлары, натюрмортлар бар. Выставка представляет из себя собрание картин различного жанра. Әлеге күргәзмә төрле жанрдагы хезмәтләремне туплады. Портретлар, натюрморт, пейзаж һәм әлбәттә тарихи әсәрләрне берләштерде. Тарихи картиналарны ясау иң авыры, чөнки барлык жанрларны да син белергә тиеш. Иң алдан әзерләнәсең, темасын, материалларны барлыйсың, тарихчылар белән аралашасың, образларны күзаллыйсың. Әлеге күргәзмә шул эш процессы формасында оештырылган. Шуңа да ул гади кешегә дә, өйрәнчек студент укучыларга да, профессиональ рәссамнарга да аңлаешлы һәм ул кулланма әсбаб ролен дә башкара. Үз милләтенең мәдәниятын күрсәтү һәр рәссамның бурычы. Сәнгать милли булганда гына эшкерсез, ди рәссам. Тарихи темаларга иҗат иткән картиналары, эзләнүләре моның ачык дәлиле булып тора. В 2022 году в Республике Татарстан проходит много мероприятий, посвященных 1000-столетию принятия ислама в Волжской Булгарии. 2022 ел музейлар өчен бик уңышлы башланып китте. Казаныбызда күп күргәзмәләр оештырыла. Шул уңайдан Идел буе Болгарында ислам динен рәсми рәвештә кабул ителүгә 1100 ел тулу уңайыннан оештырылган күргәзмәләр арасында Рөстәм Хуҗинның күргәзмәсе аерым урын алып тора. Әлеге күргәзмәдә бер күпме хезмәте генә. Ул Россия рәссамнары традициясын дәвам итүче рәссам, ләкин темасын үзебезнең тарихыбызны барлауга юнәлдерелде. Бу зур хезмәт. Ирак тарихыбызны күзаллап, безгә шул чорны дөрес итеп ачыклый алу аның зур уңышы. Выставка для художника – это подведение некого итога. Әлбәттә, һәр күргәзмә ул бер вакыт аралыгындагы эшкә йомгак. Рөстәм Хуҗин Казанда һәм Татарстанда танылган рәссамнарның берсе. Ул баталь һәм тарихи жанрларда махсуслашып иҗат итә. Әлеге күргәзмә республика көне бәйрәменә кадәр дәвам итә. Фәннур Хәсәнов, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары. Төрле фигуралар, сыннар, шау чәчкәдә утыручы гөлләр. Дала урамында яшәүче Дания һәм Фаязнур Насретдиновлар үзләренең капка алдында чын тарих пишмагы тудырган. Моны күрергә теләүчеләр фотога төшәргә дип махсус килүчеләр өзелми. Да, специально посадил вот такие цветочки под цвет. Агач кыя пластик савытлардан ясалган кесәсе белән самовар. Насретдиновларның капка алды күпмедер борынгы тормышны хәтердәтә. Килгән кунакларны сәламләп торучы болан белән ат сыны үзе бер сәнгать әсәре. Ям өстенә ям өстәп торучы хезмәтләрнең авторлары үй хуҗалары үзе. Идеяләрен табучы Дания ханым булса, тормышка ашыру өстендә ир белән хатын күмәк эшлиләр. Җәен матурлык тудыру өчен ел әйләнәсе иҗат итәләр. Кайсы берсен кышкынук ясап куябыз инде, кышкына инде. Теге вакыт бит инде күп. Кышкына ясап куябыз, яскыны гына, җәйкыны гына ясамыз инде, алдан ясап куябыз инде. Язга бит инде шулай чарып не куярга дип нитәбез инде. Җиңелрәк булсын дип. Бу шөгыль белән мавыгулары Хуҗабикәнең йорт яны территориясенә чәчәкләр утыртуы белән башланып китә. Шуннан соң биредә бер артлы экспонатлар пәйда була башлый. Бизәлеше үзләре яратканча ретро стильдә. Үзебезнең яшьлек күз алдыбызга килә, шуны сагынабыз, хәзер картая, шундый әйберләр балаларга күрсәтмәклебез бит инде. Вот шулай безнең бакчада кыйлар бар бит инде. Әткәй безнең бик каты ат яратадыр, атларыбыз да бар. Вот шуларны искә төшереп, шуларын тылмасын дип, шуларны ясарга тырышабыз. Үй алды бизәлешенең тематикасын елда үзгәртеп тора Насретдиновлар. Башкалар сыкланып кына калмыйча үрнәк алсыннар иде ди алар. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.
Туган телебезне саклау, ана телендә белем һәм тәрбия бирү өчен шартлар тудыру, телебезне үстерү, буыннардан буыннарга тапшыру. Нәкъ менә төрле кызыклы проектларга ярдәм итү өчен грантлар системасы эшли. Чираттагы грантлар республикабызның мәктәп һәм балалар бакчаларына юнәлдерелде. Алар Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе тәкъдиме белән кертелде һәм тормышка ашырылды. Тулырак Фәннур Хәсәнов, Таһир Хәсәнов видеосмасында. Milli til yazmışı ул millet yazmışı, anın yaşayış, үсеш формасы, milletning сакчысы да, анын киләчәгенең гарантиясы да. Кешелек әле milletning төп таянышы булган йөрәк парасыдай нишкә кадерле башка төр мөгъҗизаны уйлап тапмаган, таба да алмас. Бу бүйек көчне бер нәрсәдә алыштыра алмый. Абрар Калимуллин. Үткән 2021 ел Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында Татарстан Республикасы территориясендә яшәүче халыкларның телләрен, гырыф-гадәтләрен, мәдәниятләрен саклауга һәм үстерүгә юнәлдерелгән проектларны гамәлгә ашыруда муниципаль мәктәпкәчә белем бирү оешмаларына һәм муниципаль гомуми белем бирү оешмаларына ярдәм итү гранты булдырылды һәм шушы грантларны отучы балалар бакчалары һәм мәктәпләре билгеләнде. Шул уңайдан Татарстан телерадио компаниясының иҗат төркеме Казан шәһәре Совет районының җиңүче мәктәпләре һәм балалар бакчаларында булып аралашып кайтты. Казан шәһәре Совет районында барлыгы 40 мәктәп һәм 91 балалар бакчасы эшләп килә. Бу грантта катнашучыларны башта безнең районда оештырылган комиссия аларның эшләрен карап, аларны бәяләде. Аннан соң инде җиңүче мәктәпләр һәм балалар бакчаларын без министрлыкка тәкъдим иттек. Безнең өчен бик сөенечле нәтиҗәләр булды. Ул 12 білім беру ұйышмасы шушы грантқа ие болды. Казан, Чаллы, Әлмәт, Аршаларым, авылларым. Бүген мәгариф оешмаларының эшчәнлеге Россия Федерациясының һәм Татарстан Республикасының норматив хокукый акытларына нигезләнә. Россия Федерациясының милли мәгариф сәясәт концепциясе телләрне саклау, татар халкының мәдәниятен үстерүгә йөз тотып төзелгән республика һәм шәһәр программалары милли мәгарифне үстерүгә, аның тагында югарырак баскычка күтәрелүенә зур этәргеч ясый. В 2021 году мы участвовали в конкурсе. Педагог коллектив бу конкурста билингваль билим бирүнең сыйфатын үстерүдә STEM технологияләр куллану проектын тәкъдим итте. Ул дөньяви билим бирүнең бер юнәлеше булып тора. Робототехника билим бирү модуле педагогларга балаларны татар теленә өйрәтү процессын кызыклырак итәргә ярдәм итә. Балалар робот белән уйнарга гына түгел, бер-берсе белән татар телендә аралашырга да өйрәнәләр. Грант акчасына безнең балалар бакчасы интерактив комплекс сатып алды. Бу җиһаз безнең педагогларга яңа инновацион технологияләр үзләштерергә, белем бирү эшчәнлеген тагында кызыклырак, нәтиҗәлерәк итәргә ярдәм итә. Балалар бакчасында мультфильмнар төшерү өчен Сиреневая мультстудия булдырдык. Безнең хыялыбыз балаларны 2 дәүләт телендә дә мультфильмнар төшерергә өйрәтү. Совет районында 31 белем бирү оешмасы рус телендә белем бирә. Аларның икесе рус этномәдәни компоненты булган мәктәп, 8 мәктәп татар телендә белем бирүче мәгариф оешмасы. Балалар бакчасының 30-ында татар телендә тәрбия эшләре алып барыла. Балаларны кече яшьтән үк туган телдә дөрес, матур итеп сөйләшергә, аралашырга өйрәтү өчен балалар бакчаларында барлык шартлар да тудырылган. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында ел буена эшләгән, үткәрелгән чараларның нәтиҗәсе булган иҗади кул остаханәләре проекты белән таныштырып китәсем килә. Менә бу остаханәдә безнең татар халкының милли аяк киеме читекне күрәсез. Безнең балаларыбыз читекнең күннән эшләнгәнен һәм төрле төсле күннән бизәкләр белән бизәлгәнен белделәр. Әмінә бу остаханәдә без рус халкына гына хас булган рус курчаклары ясау ысулын өйрәнделәр. Инде киләсе остаханәбезгә күз салсак, безнең итек басу остаханәсе. Иң элек бу остаханәдә балалар итек басу тарихын өйрәнделәр, аннан ничек итеп басу ысулларын карап чыктылар һәм үзләре дә шундый матур итекләр ясап дөресрәге
бастылар. Бу иң кызыклы остаханәләрнең берсесе, монда безнең балалар шын балчыктан төрле савытлар ясап, менә шулай итеп матур итеп үзләренең остаханәләренә урнаштырдылар. Әйнімізді көргенігізше, біздің шигу ұстаханасы. Балалар мұнда түрлі шигу алымнарын ғади юл білән шигәргә өйрәнделәр. Мұнда татар халқының милли киемнәрінің бір элементі қалфақ, түбәтәй һәм күкрәкшәне бизәделәр. Түрлі бизәү ысуллары кулландылар. Алар аны бір үзлектә куеп, матур итеп бизәделәр. Балалар өчен бик кызыклы ұстахана булды дип әйтәбез. Biz grantқа «Сәләмлим сине Казан» деген проект әзірләдік. Шул проект белән без катнаштык. Шул шакшага без интерактив панель тактадык һәм шул такта өчен региональ национальный компонент Татарстан деген программа алып куйдык. Шул программа буенча безнең тәрбиячеләр бик уңышлы балалар белән эшләп киләләр. Безнең проект ул экскурсион проект дип атала. Ул проект кысаларында безнең Казан шәһәре буенча экскурсиялар уздырыла. Балаларга кызыклы булган урыннар буенча шулай ук без милли костюмнар тиктердек. Шәһәр күләмендә, республика күләмендә конкурсларда катнашыр өчен ул безгә бик зур ярдәм итә. Әйе, чыннан да Казан шәһәре, Совет районы, Советлар Союзы герое Сабир Әхтәмов исемендәге 121-нче лицей әлеге проект ытуы белән шиксез горурлана. Бу безнең өчен зур дәрәҗә һәм зур шатлык. Тематик яктан мәдәни ресурс үзәге проекты тормышка ашырылды. Шуннан да мәдәният ул безнең мирасыбыз. Димәк, иң беренче чиратта укытучылар өчен курслар булдырылды. Шуннан соң үзебезнең китапханә фондын туландырдык. Берсенә-берсе матур китаплар, сүзлекләр китапханәдә баетылды. Шулай ук төрле концертлар, программалар өчен татар милли костюмнары тегелде. Әлбәттә, әлеге проект бер генә ел эшләү дәврендә башкарылмады. Баскычлар аша нинди булса авырлыкларны үтә без әлеге проектка килдек. Грантлар Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тәкъдиме белән кертелде һәм тормышка ашырылды. Кара Пулат операсын Болгарда 12 һәм 13 августта күрсәтәләр. Беренче тапкыр ачык һавада тере декорация. Кара Пулат Алтын Урда архитектурасының уникаль һәйкәле каршында уза. Опера Тамырлан сугышчылары әсир алган 12 кыз турындагы риваяткә нигезләнгән. Тамаша кичке сәгать 8-дә башлана, керү ирекле. Әлеге сәгатькә шулар иде. Берничә минуттан хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау-сәламәт булыгыз.